Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә, өлкән буынны кайгыртуга юнәлгән хәйрия акциясе үтте. Алтын алмалар турында әкиятләр йомгак ясый. Татнефть компаниясе Колабыз халкына орган бүләк итте. Ішкі эшләр органнары хезмәткәрләре көне уңаеннан Ознакай район шәһәр мәдәният йортында тантаналы бәйрәм чарасы узды. Онда район җитәкчелеге ішкі эшләр бүлеге хезмәткәрләре, ветераннар катнашты. Районыбыз полиция хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән чын күңелдән котлыйбыз. Шәһәрдә һәм районда яшәүчеләрнең тынычлыгын, иминлеген саклаучыларны муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Россия Эчке эшләр министрлыгының Ознакай районы буенча бүлек начальнигы Марат Сибагатов кутладылар. Сезгә инде менә барыгызга да бик зур рәхмәт. Хөрмәтле полиция хезмәткәрләре, сез булмасагыз, андый олы зур бәйрәмнәр, шундый тынычлык булдырып булмас иде. Очрашу барышында хезмәт алдынгыларына төрле дәрәҗәдәге мактау грамоталары, рәхмәт хатлары, медальләр һәм истәлек бүләкләр тапшырылды. МВД России за отличие в службе третьей степени. Майор полиции Шафигуллин Ильнур Равильевич. Үз вазифаларын башкарганда һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Сәхнә түреннән полиция хезмәткәрләренә, аларның гаиләләренә, ветераннарга рәхмәт сүзләре күп яңгырады. Мен үземне шушы эштә катнашып, күпмедер шушы район өчен булган керткән өлешем өчен куанам. Һәм хәзер дә бүгенге көндә дә үзем белән эшләгән һәм башка мин үземнең участоклардан шушы көннәрдә һәр вакыт рәхмәтле котлаулар алам. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең 16-нчы мәктәбендә мәктәп укучыларын Орлята Россия оешмасына кабул итү тантанасы булып узды. Яшь бөркетләр сафларына 101 укучы басты. Чарада безнең төшерү төркемдә булып кайтты. Концерт программасы дәртле чыгышлар. Булар барысы да беренче сыйныф укучылары өчен. Аларны Орлята Россия оешмасына кабул итәләр. Әлеге оешма сафына баскан укучылар үзләренең Россиянең зур һәм дус командасында булуын аңлый. Алар хәзер үзе өчен генә түгел, ә сыйныфташлары өчен дә җавап тота. Сегодня я вступила в Орлята России. Обещаю хорошо учиться, со всеми дружить и помогать. 16-нчы мәктәптә яшь бөркетләр сафына инде 325 укучы кабул ителгән. Быел шул рәттә 101 кеше. Хәзер укучылар, укытучылар җитәкчелегендәге Бердәм Орлята Россия командасы белән коллектив рәвештә иҗади эшләрдә катнашачак. Организация Орлята Россия — это совершенно уникальный проект. Дети у нас учатся быть добрее, они соблюдают различные правила. У Орлят России есть уникальные ценности, которые мы пытаемся привить детям. Это очень увлекательно. Более того, сама организация Орлята России, она поощряет детей по различным трекам, по различным их достижениям. Яңа командага кабул ителүчеләргә значоклар һәм хәрәкәт символикасы тапшырылды. Аларны укучылар бәйрәмнәрдә, походларда һәм экскурсияларда горурланып тагып йөриячәк. Бөгелмә районында Орлята Россия оешмасына барлык мәктәпләрдән 1200-дән артык беренче сыйныф укучысы кабул ителде. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Игелекле эшләр эшләү өчен сәбәп кирәкми. Дари Добро сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балаларга ярдәм фонды белән берлектә 21-нче урта гомуми белем бирү мәктәбендә ялгыз әби-бабайларны җылыты хәйрия акциясе үткәрделәр. Бәйрәмнең төп катнашчылары үзләренең игелекле эшләре һәм зур теләкләре белән тирә-юньдәге дөньяны яхшырак итәргә, мохтаҗларга ярдәм күрсәтергә омтылган балалар. Аларга әти-әниләре һәм һәрвакыт ярдәмгә килергә әзер булган укытучылар ярдәм итә. Это вообще, я считаю, что очень круто, потому что, к сожалению, у многих детей уже нету своих бабушек и дедушек, а поделиться теплом хочется, потому что у наших детей в школе и родители сердца очень открыты. И поэтому, я думаю, им будет полезно и приятно тем, кто в этом доме проживает. Балада ярдәмчелек һәм игелек тәрбияләүнең иң яхшы ысулы ул нинди игелекле һәм файдалы эш эшли алуын күрсәтү дип саный Осия Рәкыйпова. Ул бүген укучыларга бәйләү нигезләрен өйрәтә. Сама люблю вязать. Вяжу всем подарки, тапочки. Кто что просит. И так очень люблю дарить подарки. Поэтому, как свободное время,
и стараюсь учить и детей, и внуков, и внучку. Балалар игелек дөньясына иҗат аша кагыла алдылар. Югары сыйныф укучылары төрле остаханәләр узды. Сегодня день добра. В нашей школе мы всегда делаем добрые дела, всем помогаем, престарелым и всем. Сейчас мы обучаем младшие классы, чтобы потом эти фигурки пошли в дом престарелых. Әзер кул эшләрен һәм җыелган әйберләрне Җәлилнең картлар һәм инвалидлар өчен интернат йортына илтәчәкләр. Әгәр сез дә яхшы эштә катнашырга телисез икән, 21-нче урта гомуми белем бирү мәктәбенә кием, азык-төлек һәм авыруларны карау чаралары китерә аласыз. Игелек эшләү бер дә авыр түгел. Ул акча белән дә исәпләми, күпчелек очракта вакытны да күп алмый. Иң мөһиме башларга кирәк. Алсу Нуриева, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Лучелмәт телекомпаниясе. Мәдәният темасына. Қолабызда алтын алмалар турында әкият паблик арт программасы 5 еллык эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. Аның өчен Әлмәткә Татарстан һәм Россия масса күләм мәгълүмат чараларына вәкилләр һәм блогерлар килде. Кунакларга шул дәвердә булган үзгәрешләрне күрсәттеләр, яңалыклар турында да хәбәр иттеләр. Түгел 5 ел элек колабызда алтын алмалар турындагы әкият паблик арт программасы старт алган иде. Аның кысаларында колабызның күп фатирлы йортлары биналарында мураллар пайда булды. Шулай ук кеше формалы яңа архитектура объектлары да барлыкка килде. Бүген әлеге программа ахырына якынлашты һәм аның яңа этабы турында проект җитәкчелеге бүген журналистлар өчен оештырылган махсус турда хәбәр итәчәк. Именно по отпечаткам этих древних морских объектов можно понять, что в недрах земли есть нефть. Кампус бинасын бизәгән бу шарлар Әлмәтебезнең кала иткән төбәгебезне үстергән, халыкның матди хәлен яхшырткан нефть башлангычын сурәтли. Кара алтынның органик булуы яңалык түгел, аның аслын радиолярия атамалы микроорганизмнар тәшкил итә. Моның белән рухланган Мәскәүле Сергей Соболев үз иҗатын радиолярия дип атыйды. И его очень сильно впечатлил вот именно такой отпечаток вечности, да, отпечаток времени. 5 ел дәвамында төрле ил рәссамнары колабыздан кырыклап яңа кызыклы кабатланмас объектлар булдырды. Мураллар, скульптуралар, лазер инсталляцияләре, мультимедиа объектлар, буларның барысы да Новь бюро экспертлары һәм Стрит арт тикшерү институты тарафыннан Татнефть компаниясе инициативасы һәм матди ярдәме белән тормышка ашырылды. Паблик арт программасы кысаларында булдырылган тагын бер объект Алма агачы, яшьлек скверында урын алачак. Шул арада аны урнаштыру тәмамланачак. Аның авторы Максим Свящев үз хезмәте белән элмәтләрне гаилә кыйммәтләрен сакларга чакыра. Для меня это такой знаковый объект в плане образа вообще древа жизни, плодородия, вот какого-то изобилия, такого семейного благополучия. И поскольку мы в таком спальном семейном районе это делаем, то это тоже для меня было важно, как такой установить символ, чтобы, возможно, это объединяло всех людей, живущих в этом районе. Проектның максаты иҗтимагый һәм локаль киңлекләрне үстерү, арт объектлар аша татар эпосының төбәккә бәйле тарихын һәм сюжетларын яңадан карап чыгу. Моның өчен халык белән агарту эшләре дә алып барылды. Әлмәтлеләр күп санлы лабораториялар, лекциялар, остаханәләрдә катнашты. Проектның кураторы Новь бюросына нигез салучы Полина Юш сүзләренчә, проект алга таба әлмәтлеләр тарафыннан дәвам ителәчәк. У нас скоро открывается арт-резиденция, то есть это будут открытые мастерские для горожан, в которых мы надеемся, что именно альметьевцы смогут создавать, творить и выходить со своими инициативами тоже на улицы. И именно для нас наиболее важно, чтобы программа дала корни чему-то большему. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә орган музыкасын тыңлаучылар өчен тагын бер киңлек артты. Татнефть компаниясе чираттагы электрон органны Әлмәт иҗтимагый үзәгенә бүләк итте. Аны Әлмәт музыка көллияты укучылары һәм студентлары сынап карарга да өлгерде инде. Иҗтимагый үзәк сәхнәсендә яңгыраган әлеге электрон орган төбәгебездә 5-нчесе. 1-4-се Әлмәтнең музыка көллиятендә, 1 һәм 2 номерлы балалар музыка мәктәпләрендә. Тагын бер уен коралын Җәлил бистәсендәге сәнгать мәктәбенә бүләк иттеләр. Инструмент новый, просто потрясающий. Причем есть разные регистры, разные жанровые кнопки. Мы переключаем разные жанры, эпохи, стили. Орган просто потрясающий.
Концерт барышында музыкантлар тамашачыларына кабатланмас орган яңгырашы астында барокко дәвереннән башлап бүгенгәчә сәяхәт иттерделәр. Күренекле композиторларның әсәрләрен органга кушылган скрипка, саксофон һәм тере вокал ярдәмендә дә яңгыраттылар. Духовой орган, он, конечно, дышит вместе с исполнителем, он наполняет звуком, благородный звук получается. Электронный, конечно, чуть скромен по таким вот именно тактическим особенностям, но, тем не менее, он убедительно дает понять, что также является полноценным инструментом, который имеет право на существование. Татнефть Music Art проекты кысаларында узган орган концерты зал тутырып килгән тамашачыларның күңелен яулый алды. 2 ел дәвам иткән проектның бу елда тагын 2 тамашасы афишага кертелгән. Аларга керү әлегә ирекле. Билетларны Әлмәт иҗтимагый үзәгеннән алырга була. Радиф Янугмадова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иҗат өчен мөмкинлекләр киңлеге Әлмәт каласын әнә шулайда отарга булыр иде. Мисал өчен, Нефтче мәдәният сараенда эшләп килүче түгәрәкләр генә дә йөзләгән кешене берләштерә. Шуларның кайберләре иҗат кичләре дә оештыра. Халык арасында таралган җырларны безнең иҗат төркеме тыңлап кайтты. Бер яктан сәхнәдә чыгыш ясыйлар, икенче яктан грим бүлмәләрендә кабатлау бара. Нефтче мәдәният сарае тулы бер казан белән кайный һәм бу казанның үзәгендә әлбәттә инде иҗат. Кружево вокал ансамбле Нефтче мәдәният сарайында 1 ел элек кенә оешкан беренче иҗат кичәсен алар зур дулкынлану белән көтеп алган. Мы очень готовились к этому концерту. Для нас очень волнительно. Так хочется, чтобы у нас все получилось. Кружево ансамблендә җырлап йөрүче туташ вә ханымнар рус телендә чыгыш ясый Әминә Татар җырларын Ялкын вокал ансамбле башкара. Икесендә Юлия Бондаренко җитәкли. Мы поем большинство старых татарских песен, но на современный лад. Потому что на самом деле это нужно приучать наших детей, чтобы они все помнили и ценили свой родной край. У русских то же самое. Җырлы тормыш итүче хатын-кызларның төрлесе төрле һөнәри есе бирегә аларның иҗатка мәхәббәт алып килгән. Җырларга ярата идем, менә монда үземнең сәләтемне үстерергә теләдем һәм татар булуым белән горурланам. Минем балаларым татар телен дәвам итәр дип миңа карап дәвам итәрләр һәм горурланырлар дип өметләнеп калам. Әни минем бик җырчы булмаса да, без аның белән тырышайык сабан туйларда җырларга, әнинең организациясендә җырларга. И шулай итеп без аның белән шулай җырлый, шулай күңелгә кереп китте дә, и менә хәзер бу ансамбльгә килеп, минем тагын да күңелем киңәеп китте дигән шикелле. Концерт барышында мәдәният сараенда иҗат итүче башка төркемнәрдә чыгыш ясады. Азакта актив катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Радиф Янугмадова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.